Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында. Тизлек зуррак, жаракатлар кимрәк, Чаллыда картодром яңартылды. Чаллыда бердәм дәүләт имтиханнарыны 100 һәм 200 балл алучыларны кутладылар. Тизлек зуррак, жаракатлар кимрәк, Чаллы картодромы капиталь төзекләндерелде. Төзелеш эшләре узган елның ноябреннән быелның июнь аена кадәр алып барылды. Асфальт катламы гына яңартылып калмыйча, трасса озайтылды да, техник яктан хәзер ул катлаулырак. Үзгәрешләр турында алдагы материалда сөйләрбез. Әлеге объектта соңгы 10 елда бу беренче зур төзелеш эшләре. Тизлек арттырылган, борылышлар өстәлгән. Карап торышка һәм техник характеристикалары буенча ул танылган Сочи узыш трекларын хәтерләтә. Полностью реконструировали картодром, увеличили трассу. Трасса увеличилась на 200 метров. Сейчас общая длина составляет 1071 метр, что позволяет нам проводить соревнования уже более высокого уровня, федерального уровня. Обновлено полотно, асфальт полностью новый, специальное покрытие, то есть специально для картинга. Биредә үзенчәлекле вакташ кулланылган, ул тәгәрмәчләрнең трасса белән уңай тәэсир итүен һәм суны нәтиҗәле җибәрүне тәэмин итә. Яктылык баганалары, шелтәр коймалары урнаштырылган. У нас трасса немного не дотягивала до стандартов проведения крупных соревнований. И, конечно, нам было важно сделать нормальную трассу. Яңа трассаны беренче булып картинг буенча ярышта катнашучылар бәяли алды. Яңартылган трекны алар борылышлар һәм зур тизлек белән сынады. Яңартылган трассада бу картинг буенча беренче ярыш. Катнашучылар арасында 6 яшы тулган балалар да, танылган спортчылар да бар. Сам лично проехал, попробовал. Идеально ровно, как стекло. Прям ни одной кочечки, ни одной ямочки. Что очень важно для дисциплины картинг. Потому что, чтобы не получить травмы, особенно это дети, организм слабенький. И каждая кочка на скорости, конечно же, сильно может повлиять на здоровье. Мне новая трасса очень понравилась. Она стала намного техничней и она стала больше. Старая трасса, она тоже была техничная, но она была меньше намного. Поворотов было меньше, а теперь стало больше трасс, и надо было более оттачивать ее. Сейчас трасса более, длиннее стала и интереснее, больше времени на обгоны и атаки. Чаллыда яңартылган трасса әлеге төр спортны популярлаштырырга ярдәм итәр дип ышаналар. Шулай катнашучылар саны да артыр дип көтелә. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнудинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Булдырдылар яр Чаллыда бердәм дәүләт имтиханнарын 100 һәм 200 балга тапшырган чыгарылыш сыйныф укучыларын бүләкләү тантанасы үтте. Быел 59 кеше зур уңышларга иреште. Алар математика, физика, рус һәм чит телләр, әдәбият, информатика һәм башка фәннәр буенча бик яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Укучыларны һәм аларның укытучыларын шәһәр мэры Наил Мәхдиев һәм безнең төшерү төркеме котлады. Вадим Әхмәтвәлиев 2 фән буенча 200 балл җыйган. Шулай итеп, ул математика буенча аерылып тора. Егет үзе белдергәнчә, ул бу нәтиҗәне көткән. Имтиханга 2 ел дәвамында тырышып әзерләнгән. Сотка по английскому уже была очень неожиданной для меня на самом деле, потому что мне всегда говорили, что получить максимальный результат по этому предмету невозможно практически в силу специфики экзамена, но мне удалось этого сделать, поборов свой стресс, переживания во время экзамена. Я была очень рада. Поздравляла его, желала всего хорошего, чтобы все сбылись мечты. Это у меня первый ступальник. Обычно хорошие результаты, там 90+, но тут он превзошел все мои ожидания. Ему хватило таланта, хладнокровия, все сошлось. Зур уңышларга ирешкән укучылар бүләкләү тантанасына җыелды. Алар белән бергә мөгаен укучыларыннан да ныграк шатланган укытучылары да бар иде. Это был большой подарок на мой юбилей, потому что 19 июня мне пришли такие радостные вести, что средний балл очень высокий по нашей школе получился, и все-таки Камиль у меня 100-бальник получился. К этому мы шли долго, с 5 класса мы с ними занимаемся вместе. По математике у меня сначала было 98 баллов, меня результат не устроил, я поехал на апелляцию в Казань, и там получилось апеллировать до 100 баллов. По информатике я узнал на следующий день, что у меня 100 баллов, обрадовался.
Узнал на улице, обрадовался сильно по информатике. Первые 100 баллов, мне было очень приятно получить именно по профильной математике 100 баллов, потому что к ней все-таки считаю, что больше готовился, считай, с 5 класса, и учитель в меня очень сильно верил. И по физике было очень приятно получить. Радостно, очень было радостно. Я получила 100 баллов по химии, я готовилась в школе с моей учительницей и занималась на онлайн-курсах в онлайн-школе. Я была очень рада, даже заплакала, когда узнала результаты. Чыгарылыш сыйныф укучыларын, окутучыларны һәм мәгариф учреждениеләре директорларын зур уңышлары белән котларга Чаллы мэры килде. Наил Мәһдиев узган елда 100 балл җыючы укучылар санының 36 булуын әйтте. В этих результатах, высоких результатах наших юношей и девушек, безусловно, в первую очередь, труд самих учащихся. Без желания учиться, без стремления быть лучшим, никакой учитель, никакой родитель не сможет сделать так, чтобы его ребенок был бы успешным. Хәзерге вакытка 59 укучы бердәм дәүләт имтиханнарында иң югары балларны җыя алды. Аларның саны әле артырга мөмкин. Мәгълүматларның белемнәрне тикшерүнең резерв көннәреннән соң үзгәрүе ихтимал. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Кадрда беренче сынап караудан алып тулы сюжетлар эшләүгә кадәр Нур яшьләр үзәгендә журналистика мәктәбе чыгарылышы булды. Балалар жюри әгъзаларына үзләренең мөстәкыйль эшләре нәтиҗәләрен күрсәтте һәм ничек сюжетлар эшләү турында сөйләде. Мактаулы кунаклар арасында хезмәттәшебез дә бар иде. По словам жителей города, этот парк пользуется особой популярностью. Беренче репортаж Җиңү паркына багышлана. Аның авторы 12 яшьлек Маргарита Мазырина. Сюжетта ул ни өчен нәкъ менә бу урын автокалада яшәүчеләрне җәлеп итү ноктасы булуын ачыкларга тырышкан. Ул парк хезмәткәреннән һәм бирегә килүчеләрдән интервью алган. Трудности были в том, что нам постоянно все отказывали. И были и люди, которые сами подходили, а были и люди, которые массово нам отказывали. Нәтиҗә ясау чарасында барлыгы 9 сюжет тәкъдим ителде. Аларда балалар шәһәр вакыйгаларында, социаль темаларында чагылдырган. Я проводила мероприятие в школе номер 24 на тему «Народы едины под солнцем России». Я попробовала себя в роли ведущего и корреспондента. Мы ездили в Казань, в деревню Универсиада, на созвездие талантов. Там я была не одна, я была с моим руководителем и с моей коллегой Эралиной Хисамовой. Мы там снимали весь день. Дәресләр 8 ай дәвамында алып барылды. Балаларны һөнәр серләренә журналистлар һәм мөхәррирләр өйрәтте. Ребята за время обучения могут раскрывать различные навыки. Это и коммуникация, это и работа с кадром, это и монтаж. Самое главное, что дети во время практических занятий, самостоятельных работ, во время съемок, они не боятся подходить к людям, задавать вопросы, брать интервью. И, конечно, именно здесь мы чувствуем, что ребенок начинает раскрываться. Мне нравится быть и монтажером, и корреспондентом, и ведущим, и оператором, потому что всегда нужно пробовать, не просто на одном месте сидеть. Балалар белдергәнчә, алган белемнәре киләчәктә кирәк булачак. Профессиональ журналист булмасалар да, алар үзләре һәм үз блоглары өчен роликлар төшерәчәк. Роза Хабибуллина, Лейсан Габдрашитова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Вы сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.